Тапшырыны башлап, беренче матур сәламны иске кулатка бистәсенә юллыйбыз. Бүген үзенең 30 яшьлек матур юбилеен якташыбыз Бахтияров Рафаэль Рөстәм улы каршылый. Аны матур гомер бәйрәме белән ихластан яраткан тормыш иптәше Әнисә, балалары Диана, Динияр һәм Диляра котлыйлар. Язмыш дигәннәре минем тормышымда иң зур бүләгем, мәхәббәтем, сөекле иремне очраттырды. Мин бүген дә үз бәхетемә артык ышанмый яшим. Бары шул бәхетемне күпсенмәсен генә Ходаем дим. Мәхәббәт җимешләребез безнең сөюебезне күреп, тату, ата-ана иркән азына туеп, безне шатландырып әкрен генә үсеп киләләр. Менә инде бәләкәебезгә дә бүген 7 ай тула. Яратканым минем, бүген синең матур юбилеең уңаеннан тагын бер тапкыр яратам дип әйтергә рөхсәт ит. Кадерлем минем, сине чын күңелдән юбилеең белән котлыйм. Алдагы тормышыңда нык исәнлек, җан тынычлыгы булсын иде. Безгә бергәләп, барлыкта, муллыкта, тигезлектә озак яшәргә язсын бер Аллам. Кадерле дикаебыз, юктыр безнең өчен синнән дә ышанычлырак кеше. Син кем баласы дип сорасалар әйтер идек. Карагыз, без әтиебез кызы, улы булабыз дип. Без бит сиңа тышкы яктан да, эчке яктан да нык ышаган диәниебез. Син эштән арып кайтсаң да беренче булып безнең яныбызга чабасың. Әнкәебез көнләшеп куйса да иң башлап безне күтәреп кышып аласың. Раббым сиңа озын, саулыклы гомер бирсен. Без сине бик нык яратабыз. Яратам дип кабатларга арымам җаным сине. Рәхмәт бәхетле иткәнгә гомер юлымда мине. Таза сау бул, имин яшә, шатлыкларың мул булсын. Синең хөрмәткә бар дөнья бәхет нурына чумсын. Яраткан кешем бар бу җирдә. Син бит ул, син генә алтыным. Елмаеп бер генә назласаң югалтам сыман мин акылым. Йылдыздай балкыйлар күзләрең, кулларың иркәли тәнемне. Иреннәр иренгә тигәндә син генә аңлыйсың хәлемне. Ни соң бу? Ярату, сөюме, көюме? Нигә син бик якын үземә? Кояшым, сагындым сине дип моңланып карыйсың күземә. Бергәләп тибәләр йөрәкләр, эримен мин синең кочакта. Бер сәгать югалып торсаң да, бик авыр үземә шул чакта. Барлыйсың, саклыйсың үземне. Син мине яклаучы, терәктә. Яратам мин сине, тик сине, урын юк башкага йөрәктә. Кадерле Рафаэль Рөстәмович, матур юбилеегыз котлы булсын. Бәхетле булып, алда да гаиләгез белән тату яшәгез.